Поздравляем чемпионат. Барс канатлары уенчылары бу ярыштан чыннан да канатланып кайта. 16 тапкыр ил чемпионы булган төп көндәшләре Санкт-Петербургның Баски командасын финалда җиңү безнең тарихта төп казанышка тиңләрлек вакыйга диләр. Шат инде, шат. Ул безнең Санкт-Петербург төп соперник. Аны җиңәргә безгә безнең максатыбыз. Күтәренке кәефләр белән арып талып кайтып киләбез. Безнең чемпионат России алда икенче круг башлана хәзер. Бу генеральный репетиция шикелле. Турнир 3 көн дәвам иткән ярыш Мәскәү, Санкт-Петербург, Төмән, Югра, Донецк һәм Казаннан 6 команда арасында бара. Көндәшләр көчле очрашуларга ныклап әзерләнгәннәр. Капитаннары Виктор Кайнов бу җиңүгә ирешү өчен 10 еллап тырыштык ди. Эмоции, во-первых, мурашки у меня, когда выиграли. Хисләрне әйтеп аңлата торган түгел. Без бердән булып, бер-беребезне күреп, булышып уйнадык. Беренче уен безнең вакыт белән иртәнге җыйда ук башланды. Шуңа күрә иртәрәк ятыгыз, ял итеп хәл җыйгыз дип киңәш бирдем. Все хорошо, ничего сложного. Ребята сделали все то, о чем мы их просили. Егетләр без әйткәннәрнең барысын да үтәде. Бу сезонның иң яхшы уены булды. Физик әзерлек, рухи ныклык һәм ихтыяр көче үзенчәлекле команда егетләрен шул сыйфатлар берләштерә. Бу спорттагы җиңүләр гадәти казаныш кына түгел. Алар әле сентябрьдә генә Сербиядә узган халыкара турнирда призлы урын алып кайткан. Практически полностью финансирование клуба лежит на плечах Таифа. Безнең команданы тулысынча диярлек Таиф финанслый. Бу бик кыйммәтле спорт төре. Коляскаларда кыйммәт ил буенча йөрергә туры килә. Адаптация мәктәбе, спорт министрлыгы булышлык күрсәтә. Унитаем команды по всей стране. Барс канатлары Россия буенча көчле команда санала. Берничә егет ил җыелмасы составына да алынган. Алда кыска вакытлы ял һәм Россия чемпионаты ул октябрь ахырында узачак. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.